Барыгызга хәерле кич. Минем исемем Ләйлә. Мин Сабыйлар балалар үзәгенең маркетологы, пиар-менеджеры. Шундый символик минем өчен кич белән җыелдылар практиклар. Әлиев менә чыкты һәм без чыктык. Без инде менә 7 ел Казанда эшләп киләбез һәм кыскача безнең эш турында сөйләп китәм. Һәм шул эшебез аша үзебезнең ничек кичкенә генә үзәктән 120 квадратлык бер бинадан бүгенге вакытта менә 7 ноябрьдә без ачып җибәрдек 500 квадратлык зур мәркәз дип атадык инде без аны. Иң баштан башлыйм, безнең төп максат. 7 ел элек үзебезнең сайтыбызда язып куйдык. Безнең төп максатыбыз, безнең миссиябыз әти-әниләргә балаларны татарча тәрбияләүдә ярдәм итү һәм әти белән ата-ана белән баланың мөнәсәбәтләрен ныгыту. Шунда күрдек без һәм ул миссияне бөтен эшебездә алып бардык. Чыгышымның башыннан ук башлыйм, ничек үзәктән мәркәзгә җитәргә. Бу максатың, миссияң бөтен эшең аша үтәргә тиеш. Уңышның төп нигезе нык әзерлектә. Һәм без шул әзерлек белән башладык. Иң беренче үзәк ачылганчы без үзебезнең дәресләребез өчен, кичкенә әни белән бала килгән дәресләр, татарча узган дәресләр өчен 40лап җыр яздырдык. Ул булды безнең аерым бер эшебез, тәрҗемә, фольклорда алынган татар җырлары, булган методиклар, логаритмик җырларны тәрҗемә итү татарча. Үзебезнең 40лап җырыбызны чыгардык. Һәм аны беренче 18 җырын менә шундый дискта чыгардык. Бу инде 7 ел элек булды. Соңгы арада җырларыбызны диск форматында чыгарасыбыз килмәде. Хәзер интернет чорында без аларны YouTube'дагы видеолар форматында методик киңәшмәләр булып чыгардык. Хәзер ачам. Менә шундый безнең YouTube'да каналыбыз бар, детский центр Сабыйлар дип атала. Шунда менә шул җырлар буенча нинди хәрәкәтләр эшләргә, кичкенә бала белән гади татарча җырларны ничек җырларга, шулай татарча шөгыльләнергә шундый методик кулланмалар бар җырлар белән. Һәм аннары үзебезнең Instagram каналыбызда чыгардык. Хәзер бер 15 бармак уены татарча җырлы һәм җырсыз һәм 12 җыр чыкты Instagram'da да карый аласыз. Һәм аны бөтен кеше дөньяның һәр бер шәһәреннән, Канададан, Америкадан ачып, бала белән татарча шөгыльләнеп була. Бу методик җырлар, алар кичкенә балалар өчен. Туганнан инде 3-4 яшькә хәтле кулланып була һәм балаларны без аны ул җырларны кулланабыз татарча өйрәткәндә дә. Безнең шундый дәресләр бар. Татар телен гомумән белми торган гаиләләрдән балалар килә, әбиләре гадәттә минем балам татарча сөйләшен дәрескә алып киләләр. Безнең туган телем дигән дәрестә шул җырларны да кулланабыз. Бу булды бер һәм бу иң зур тәкъдим, әзерлек булырга тиеш. Һәм ниндидер ярдәм, татар теленә ярдәм булсын өчен безнең яктан креатив ниндидер эш кирәк. Ниндидер башка татарлар да кулланырлык ниндидер материал бер әйбер булырга кирәк. Китап мул, җыр мул, кушымта мул. Шуңа өндим, сөйләшеп кенә, тәнкыйть белән генә түгел, хәзер ниндидер реаль әйберләр, реаль эшләр вакыты килде. Бу дәресләр безнең менә бишектән үстерү. Хәзерге вакытта Казанда 60лап бала ай буена безгә йөри. Атнага 2 тапкыр киләләр һәм аларның дәресләре татарча җыр белән башланып китә. Татар җыры белән бетә. Дәрес тулаем татарча алып барыла һәм ул дәресләр татарча гына бирү максаты белән түгел. Алар әти-әни белән баланың
нигезләрен құралар, бір-бірсіне бәйлейлер әтиәнені. Хәм икенче яктан, нейропсихологик яктан біз һәрбір булган белемнәребезне дәресләрдә кулланабыз. Алар шулай итеп үсеш, развивающий эффект бирә балаларга. Шул булсын безнең эшебез, без ниндидер татар продукты гына ясап түгел, ә ниндидер тулайым кешегә кирәк әйбер ясарга кирәк. Һәм ул татарча булырга тиеш. Дөнья ниндидер ул бик реаль һәм ул әни, әти, алар бер кашанда нәкъ менә татар теле өчен генә түгел. Алар менә Айсулу әйткәнчә, алар йөзүгә йөриләр, яки гимнастика йөриләр. Безгә микс ясарга кирәк. Ниндидер файдалы әйбер һәм ул татарча. Һәм аның татарча нигезләре булырга тиеш. Татар җырлары, татар укытучысы. Менә шуга өндим һәрбер үзегезнең өлкәгездә шуны булдырыгыз. Ниндидер мәчет икән, ул белемне татарча бирә. Яки ниндидер развивающий центр, ул шул гимнастиканы, шул айкидоны татарча бирә мәсәлән, һәм башкалар. Бу безнең бишктән үстерү дәресләре булды инде, менә булар. Иң кичкенә балалар өчен. Чөнки күп әниләр шуннан башлыйлар, татарча сөйләшә башлыйлар, интуитив рәвештә туган бала белән. Шуннан тыш без төрле интерактив уку дигән дәресләр җибәрдек. Татарча китаплар бик әз һәм аларны рус теленнән, инглиз теленнән тәрҗемә итеп, аерым методика язып, интерактив форматта балаларга укый башладык. Шундый яңа әйберләр кертергә тырыштык. Әмма буларны кертсәк тә 4-5 яшьтән соң балаларга татар телендә узган дәресләргә балаларны китерү бик авыр. Практикадан әйтәм, бөтен кешеләр мәктәпкә әзерлек, подготовка к школе, русча йөриләр, инглизчә йөриләр, робототехникага, гимнастика, әмма татарча бер әти-әни дә татарча мәктәпкә әзерлеккә хәзер бирүгә риза түгел һәм аңа акча бирмәячәк. Әмма бу чынбарлык һәм ул чынбарлыкны белеп, аны кулланып дәвам итәргә кирәк эшне. Тагы бер безнең юнәлеш бу сабыйлар аланы дигән ярты көн төркеме. Кайбер кешеләр балалар бакчасы дип атый, без аны ярты көн сабыйлар аланы дип атыйбыз. 5 ел элек без аны башлап җибәрдек, укытучылар балалар өчен күбрәк. Аның төп нигезе иде ярты көн. Тулы формат түгел, 5-кә 6-га хәтле баланы тоту түгел, татарча аралашу, әти-әниләр белән нык элемтәдә тору, баланы шәхес итеп кабул итү, ярату, аны ул яктан кадерләү баланы һәм менә шул нигезләрдә без шул клубны кичкенә генә форматта алып бардык, бер 20 бала. Әмма бездә 20 бала йөргәндә безнең 60 кешедән торган чират барлыкка килде. Без сезгә эләгәсебез килә, сездә шәп дип. Кайберләре татарча начар белгән әниләр дә килде. Шулай итеп, сабыйлар аланы өчен хәзерге вакытта без ачып җибәрдек 3 төркем. Бу безнең яңа мәркәзебезнең ярты бинасын ала һәм 60 балалык бер ярты шул форматны алып барабыз. Хәзергә 50 бала, менә 10 урын калды. Әле балалар бакчасы башланып кына китте. Бу Казансу буенда, шундай жилой комплекс Казансу дигән бер җир бар, молодежный центр Акбарс янында, Комсомольский бер, менә Новосавинский районнарга якын инде һәм үзәктә яши торган кешеләргә якын. Шунда 500, менә хәзер фотографиялары барачак. Әйе, бар сайтта информация юк, Инстаграмда бар. Бу иске сабыйлардан. Әйе, хәзер мин башлыйм. Безнең төп нигез ата-аналар белән бердәм булу. Чөнки аңлатам мия, бала тәрбиясе һәм үсеше ул ата-ананың фарызы. Без аны баладан алып, бер ничектә аны тәрбияләмәячәкбез. Әйе, без булыша алабыз, әмма ул төп вазифа ул ата-анада. Һәм баланы үзен генә как отдельную систему гына тәрбияләү бу дөрес түгел һәм файда бирмәячәк. Шуңа күрә безнең ярты эшебез әти-әниләр белән булды. Без һәр вакыт семинарлар, лекциялар, очрашулар, ниндидер әти-әниләр өчен иҗади мастер-класслар, марафоннар, ниндидер биремнәр белән эшләргә тырыштык.
Мәсәлән, исламга бик якын педагог Шалва Мнашвили дигән гуманная педагогиканың нигезләүчесен чакырдык һәм бу IT паркта 320 билет саттык. Менә күп әниләр булды монда. Бу 2016 ел. Татфорум белән бергә бала үсеше һәм тәрбия практик конференция акыллы фабрикасын уздырдык. Үзебездәге очрашулар ясап тордык, төрле тематик. Һәм менә бу бик зур нәтиҗә бирде. Хәзер аланнарны нитәбез? Аланнарны хәзер. Менә хәзерге вакытта менә шул бина турында, мәркәзебез турында сөйләп китәм. Аның форматы башка төрле. Нигә мин шуның турында сөйлим? Чөнки сезгә ниндидер менә үзе өлкәгездә уңышлы, ниндидер файдалы нәтиҗә бирер өчен шундый үрнәк күрсәтәсем килә. Үрнәк шул ки, татарчага кагылышлы әйбер ясаганда, сиңа татарча гына аны ясау җитми. Сиңа аны супер эффектив, иң әйбәт, иң шәп итеп ясарга кирәк. Башка кешеләр аны татарча гына түгел сездә әйбәт дип сезгә тырышабыз, без сезгә ләгер өчен татарча өйрәнәбез дип шулай итеп ясарга кирәк. Шул вакытта гына безнең татар түгәрәкләренә, татарча узган дәресләр, мәчетләрдә татарча узган дәресләргә шунда гына кеше киләчәк. Һәм без бала үзәгенә башка төрле яңа караш тәкъдим иттек. Бу карашта бу әниләр өчен зур холл ясадык. Бала өчен генә түгел. Мәсәлән, баланы алып киләләр дәрескә, әни көтеп тора. Кичкенә генә тыгыз холлда аны көтеп тора. Һаман вакыт әрәм итәм, мин вакытымны уздырам. Бала үсә, бала йөри гимнастикага, бала йөри йөзүгә, ә мин үзем туктап калам дип. Һәм без бу шаблонны йыртырга ниятләдек. Һәм үзебезнең бинабызда әниләр өчен зур гына урын ясарга булдык. Без аны шундый зур холл, китаплы, өстәлле, очрашулар ясый торган бер җир итеп ясадык. Хәзер фотографиялар күрсәтим. Менә бу зур холл, бу холлдан ишекләр китә, бишектән үстерү бүлмәсенә, ярты көн төркеменә, һәм монда әниләр очраша алалар. Алар монда семинарлар уздыра алалар. Алар монда тагы бер бүлмә бар, аларның мастер-класс бүлмәләре, әниләр өчен генә. Шундый формат ясарга булдык. Һәм бу әниләргә бик ошады. Беренче көннән үк киләләр безгә, уйлары, фикерләре ташып тора. Менә шул, анда китап укып була, утырып кичкенә балаң белән, уенчыклар белән уйнап, аны ашатып була. Шул 3 төркем, менә төркемнәрнең исемен татарча яздык. Берсе Алтын Урда, берсе Идел Болгар һәм Казан ханлыгы төркемнәре. Татарча алып баралар һәм татарча инглизчә. Шуның эчендә безгә күп балалар киләсе килә. Иҗади өстәханә, тиз генә күрсәтәм. Менә төркемнәрнең аерым керү йортлары бөтенесе ясалган, лицензияга барлык иттереп һәм bütün нормаларны үтәп. Бу фикерне планировкасын ясар өчен 1 ел узды. Ноябрьдә бу эшне башлаган идек һәм башка сотрудникларны алмыйча үзебез йөреп чыктык инде аны. Менә ул өстән караганда bütün 500 квадрат. Дәресләр барыгызында нәтиҗә итеп кенә әйтәм. Татарчаны без булдырыр, алга алып барыр өчен безгә үз эшебезне иң шәп рәвештә алып барырга кирәк. Һәм үз эшебезгә концептуаль караш кирәк, яңаша караш. Безгә алар татарча гына алып баралар дип беркем килмәячәк. Безгә аны комплекс рәвештә карарга кирәк. Һәрбер татар нәшриятенә дә, мәчеткә дә, балалар үзәгенә дә. Һәм чынбарлыкка таянырга кирәк. Мин менә моны әйтмичә уздыра алмыйм инде. Татар Фейсбугы бездән тели, без татарча гына ясыйк дип. Инглизчә дә булмасын, рус теле дә булмасын бездән. Мөселманнар бездән телиләр. Сез җыр куймагыз, сез менә шуны гына уздырыгыз дип. Һәрбер кеше, һәрбер ниндидер
як бездән нәрсәдер айрым тели. Әмма без үзебезнең эшебездә чын барлыкка таянып эшлисебез килә. Чын барлыкта ул бала үсә мөселман гына түгел, ул чыга җәмгыятькә анда мөселманнар гына түгел, ул чыга анда татар теле генә түгел, ул инглиз телен дә белергә тиеш, ул бала, һәм без шул чын барлыкка нигезләнеп эшебезне алып барабыз. Һәм бу бик эффектив дип саныйбыз. Булды.